Илаһи амин. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу галә расулина Мухәммәдин вә галә алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Аллаһуммә иҗгалил Куръәнә ләнә фид-дөнья каринән вә фил кабри мунисан вә фил кыямәти шәфиан. وعلى صراط نورا وفي الجنات رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما يا Раббым, безнең тарафтан укылган җомга намазыбызны, кылган догаларыбызны, тәсбихларыбызны, укыган Коръән аятларын кабул кылып, әҗер-савапларына ирештерсәң иде. Әгәр гыйбадәт кылуларыбызда бәндәчелек белән хата, кимчелекләр, ялгышлар, җитешмәгән урыннарыбыз булса, киң рәхмәтең белән гафу итсәң иде. Хәзерге минутта укылган Коръәннән булган әҗер-савапларын барлык пигамбәрләрнең иң соңгысы, иң хәерлесе булганы сөекле пигамбәребез Мухәммәд алейһиссәлам, Адәм алейһиссәлам һәм алар арасында килеп киткән Пәйгамбәрләрнең, әнбияләрнең рухларын шат кылсаң иде. Бездән дога яткан, үз хозурыңа иман белән күчкән әби-бабаларыбыз, әти-әниләрегез, якыннарыбыз, туганнарыбызның рухларын шат әйләсәң иде. Йә Раббым, исән булганнарыбызга иманлы, гыйбадәтле, озын, хәерле, иманлы гомерләр бирсәң иде. Ил-көннәребезгә тынычлык бирсәң иде. Бәла-каза, афәтләрдән, авырулардан Яман кешеләрдән сакласаң иде. Йә Раббым, үз хозурыңа да Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәд Расүлаллаһ дип, телдә генә түгел, күңелдә дә, гамәлдә дә чын мөселманнар булып кайтуны насыйп итсәң иде. Бирахмәтикә йә әрхәмер рахимин. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, җомга көнебез мөбарәк булсын.